Xeyirli jumğa kişi tilep, Soba Dulqunları televideniyesi Şirat'tağı odno informasyon programıсын qorarga şoqra. Studiyada Gülnaz Gataulina hem bugünkü çıgarılışta. Rayonga iş seferi bilen Tataristan Respublikası Devlet Soveti Reisi Ferit Muhammadçın kildi. Obyektlar oşuluşunda hem rayon sovetinin kengeytilgen oturuşunda qatnaştı. Şetil studentları Sobada qonaqta buldu. Oqbars hokkey komandası legendlari tileşi hokkeyçilari bilen şıraştı. Bu adnada rayonga iş seferi bilen Tataristan Respublikası Devlet Soveti Reisi Ferit Muhammadçın kildi. Ol rayon üzegi boylar sobasında usta balalar ijat üzegi hem keyif yaşlar üzegi oşuluşunda qatnaştı. Usta balalar ijat üzegi hem keyif yaşlar üzegi yıraqtan uq bolqib üzlerine tortib turalar. Alarning oşuluşun rayonumuzun talantlı balaları, kreativ, aktiv yaşları kütüp oldular. Binalarını oşu tantanasında Tataristan Respublikası Devlet Soveti Reisi Ferit Muhammadçın, Tataristan Respublikası Municipal Biremlikleri Soveti Assotsiatsiyasi Reisi A'zam Gubaydullin, Tataristan Respublikası Devlet Soveti deputatları Niyaz Ayitov, Danis Shakirov, Soba rayonu başlığı Reis Minnikhanov hem başkalar qatnaştı. Mertebeli qonaqlar qatnaşında başta usta balalar ijat üzegi oşuldu. Eligi üzeg her balaga oңuş federal proyekti, Мәгариф milli proyekti negizinde tüzülgen. Jetekçilerimiz de uç шығышларында келешекni qoyğırtu bugünden başlana. Balalarımız mında келешекке birinci adımların otlasınlar dep izgi tileklerin bildirdiler. Respublika hem rayon jetekçiligin usta balalar ijat üzeginin hizmet kollektivi balalar suyunib qoşaldılar. Hem qonaqlarga üzleri şıgırlanışa kabinetlerini, jihazlarını көрсетtiler. 3 qatlı bina tuğusınca jihazlandırılgan. Birinci qatta balalar için suda modelleştiru, ağaç hem metal işkertu, tügütü gerekleri işleyişek. İkinci qatta o'quvchilar robot texnikası, kompüter klası, resim sanatı, bolşıqdan şülmek yasav bilen şıgırlanışaklar. Üçüncü qatta avto hem avia modelleştiru, fizika, ekologiya, himiya kabinetlari işleyişek. Balalar 16 türlü tügerekte şıgırlanıp, birinci hüneri ko'nikmalar olashak. Hüner saylavga birinci adımlarını yasayışaklar. Anari jetekçiler hem qonaqlar yiraq tugilgina o'rnashgan keyif yaşlar üzegine kildiler. Monday üzeg bulu rayonumuz yaşlarının xiyalı idi. Qonaqlarni rayonumuz yunarmi işleri, yaşlar üzleri qoşaldılar. Mında kreativ, jitiz, yangalıqqa umtiluşan, ekstrem yaratışı yaşlar için barsı da bar. Gümümen yaş bun her vaqt harekette üsüşte bulurga deyiş. Bu üstünlükli buruş bulup tura. Oşuluştan tanasında çıkış yasagan jetekçilerimiz de şunu o sızıkladı. Dik ümitlenip bildim men mana özüm torunda etem. Bugünkü rayon sovet oturuşuna tugel. Emine şuşunda yana binalar açıp, balalar için, dileşik için, dileçek. Mene şuşunda zor işlengen sizge dik zor rahmet. Böyle zorlanış. Bu uylanıp işlengen eyberler mühim, gerek. Bugünkü zamanda biz pilotnika da gerek, bunların tegisi de gerek. Hünerli yaşlarımızın hünerlerini öğretip, turmuşqa minişlayıp jiberu ol dik zor mühim iş. Sizge kızıksınıp, motor ettirip, mene bu respublikada birinci onday bina dik gerek. İşinizge rahmet. Açıp iberip, motoruna ettirip işlerge nasip olsun. Oңuшлар. Amında Türk niyet işik bulsa da harekette bulur. Hem indi alarga mene nese bulduraldık, şunu cihazlandırdık. Harekette bulsalar, başları işley. Bütün xiyallar bizim devletimizin bütün ise bulaşak. Siz bulganda. Onun için bizim kileşekimiz siz. Sizge dayanıp yaşayırız. İki qatlı binanın birinci qatında oyun zonası, batutlar, skate hem air parklar, amfiteatr hem qiyaga minü divarı urnaşqan. Bular barsı da rayonumuz yaşları için işlengen. Alardan ise aktivlik hem bulganның qadrin bilü sırala. Яңа объектлар ачылышыннан соң район мәдәният йортында Соба муниципаль районының 2025 хезмәт елына нәтиҗәләр ясалып, 2026 елга яңа бурычлар куелды. Аның эшендә Татарстан Республикасы Дәүләт Советы Рәисе Фәрит Мөхәммәтшин һәм башка рәсми затлар район активы катнашты. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы Рәисе Фәрит Мөхәммәтшин һәм килгән барлык кунаклар Соба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов узатуында район мәдәният йорты каршында һәм фойесында кече залында урнаштырылган авыл хуҗалыгы һәм сәнәгать предприятиеләре, эшмәкәрләр үз мәшгульләр җитештерген товар продукция күргәзмәләре белән якыннан таныштылар. Җитештерелгән авыл хуҗалыгы продукциясе районда узган елга карата 116%-ка үтәлгән, ә барлык җитештерелгән продукциянең 82%-ы терлекчелеккә туры килә. Сәнәгать тармагында эшләүче предприятиеләр көче белән исә 2025 елда барлыгы 7 миллиард сумлык продукция җитештерелгән. Зауык белән тәкъдим ителгән күргәзмәдә булар барысы да ачык күренде. Килгән кунаклар тарафыннан зур бәя бирелде.
Районның 2025 елдагы социаль-икътисади үсеше йомгакларына багышланган утырышта район башлыгы төп проблемаларны атап, аларны хәл итү юллары турында фикерләре белән уртаклашты. Иң мөһим мәсьәләләрнең берсе авыл хуҗалыгына кагыла. Бу сөткә бәяләренең сизелерлек кимүе. Әлеге проблема алга таба кыр эшләрен алып баруда кыенлыклар тудырырга мөмкин. Бу чәчүлек орлыклары, ашламалар алу, техникаларга запас частьләр булдыруны күздә тота. Авыл җиренә белгечләр, эшче кулларны җәлеп итү тагын бер хәл ителәсе юнәлеш. Моның өчен районда барлык шартлар тудырыла, яңа объектлар төзелә, инфраструктура яңартыла, яңалыклар зур тизлек белән үзләштерелә. 2026 елга да зур бурычлар, яңалыклар кертү планлаштырыла. Республика һәм дәүләт программалары алга таба да актив рәвештә тормышка ашырылачак дип белдерде Рәис Миннаханов. Эшкәртү цехлары булган яңа сәнәгать паркы төзелеше, йөрәк-кан тамырлары үзәге ачылышы, аңа кагылышлы авыр пациентларны йөртү өчен вертолет төшү мәйданчыгы, мәгарифтә дистанцион белем бирү мөмкинлеген булдыру. Бу өлкәдә җитәкчеләрнең хезмәт хаклары түбән булуы да билгеләп үтелде. Туризм объектларын эшләп бетерү, автобус паркын яңарту кебек һәм башка бик күп эшләргә басым ясалды. Дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин үз чыгышында тулаем республика күрсәткечләре белән таныштырды. Саба халкының хезмәтенә югары бәя бирде һәм авыл җирендә яшәүчеләрнең тормышын алга җибәрүдә кирәк булган барлык эшләрдә ярдәм итү буенча фикерен җиткерде. Менә Саба районы күп кенә күрсәткечләр буенча республикада алда булып бара. Күп милләтле, тырыш, хезмәтчән, үзебезнең татар милләтен дә саклап калучы районнарның берсе. Аларга бик зур рәхмәт һәм килеп җиткән инде быелгы 26 елны изге эшләр теләп уңышлар телибез. Сессия ахырында районыбыз алдынгыларына дәүләт һәм муниципаль бүләкләр тапшырылды. Махсус хәрби операциядә хезмәт итүче ике якташыбыз гаиләләренә торак шартларын яхшырту өчен сертификатлар бирелде. Саба урта мәктәбендә мәдәниятләр калейдоскопы дигән исем астында 7нче тапкыр Республика туган тел фестивале үткәрелде. Традициягә әйләнгән әлеге фестиваль быел да эчтәлекле яңалыкларга бай булды. Мәктәпнең һәр почмагында, кабинетында бик үзенчәлекле мәйданчыклар эшләде бу көнне. Районыбыз мәктәпләре төрле милләтләрнең гореф-гадәтләрен, фольклор уеннарын, сәнгатен кунакларга күрсәттеләр. Тематик мастер-класслар тәкъдим иттеләр. Кунаклар үзләре дә мастер-класс үткәрделәр. Аларда үзләре туып үскән илнең мәдәнияте, истәлекле урыннары, туган телләре турында сөйләделәр. Бу хакта тулырак киләсе чыгарылышыбызда сөйләрбез. Одна информацион программасын дәвам итәбез. 15 февральдә Совет гаскәрләренең Әфган җирләреннән чыгарылуына 37 ел тулды. Февраль айы кайнар ноктада булган якташларыбыз күңелендә ел да яңара һәм бу дата район күләмендә билгеле бер чаралар кысаларында билгеләп үтелә. Әфган җиреннән соңгы солдатны туган илгә чыгарганга быел 37 ел тулды. 15 февральдә районда яшәүче әфганнар дусларча очрашуга җыелды. Иртәдән үк алар Саба һәм Теләче районнары буенча хәрби комиссариатка килделәр. Өсләрендә хәрби кием, күбесенең күкрәкләрен орден, медальләр бизей. Яшьлекләрендә кулларына автомат тотып, утлы танкта йөреп, үлем белән күзгә күз очрашкан ир-егетләрнең батырлыгына исең китәр. Инде гомер көзенә кереп барганда алар төс ташламаган. Илгә көнгә игелекле хезмәт итеп, тормыш йөген һаманда тартып алып баралар. Без белән эшләргә, мәктәпләрдә катнашырга һәм инде бу сезнең тәҗрибәне дөрес итеп, кызыксыну уятып, аларга илебезне яклау, ватанпәрвәрлек, патриотиканы дөрестән дә йөрәкләренә сеңдерерлек итеп сүзләр таба алсагыз, сезгә бит инде без таянабыз бу мәсьәләдә. Исән-сау мондый хәрбиләрбез булганда яшьләр белән дә эшләп бетерсәк идек. Biləsiniz, bizden bu Afganistan soğuşları bir ayanışlı buldu. Benim Zahirət Mənikəş'ten bulup baydıysan sağ ol, Allah'a şükür. Orta şoğuluna beni unutmaz. Müzikan şartı yaşayın. Ulaytayın da barı değil, Sabah rayını değil, Afganistan'ı değil birden değil. Bize bir anı tradisi yok değil. Metem Sabah'a ki ülkeni bayramlıklar ya. Şu barırla, şu bayramda kutlayayım da. Bizler bizden soğuşları bitsin. Barısı da isen sayılanıp koysunlar, kimler anda. Сугышчылар хәрби комиссариат каршында истәлеккә фотога төшкәннән соң район үзәгендәге әфганнар хөрмәтенә куелган монументка, Ватан сугышы геройлары, тыл хезмәтчәннәре хөрмәтенә салынган һәйкәлләргә чәчәкләр куйдылар. Районыбыз ир-егетләре, төрле гаскәрләрдә хезмәт итүчеләр үзара бик тә бердәмлектә яшиләр. Мәсәлән, ракета һәм артиллерия гаскәрләре ветераны Шәмсун Сыңгатов дусларын тәбрикләргә дип чаңгы ярышыннан ук йөгереп килде. Бергә aralaşıp yaşarayasın, soğuş afetlerin biten sizge körüge yazmasın.
bu soğuşlar tezrek biter kursan inde. Бүгінгі күнде мен жетеклейм Байыл Братство организациясын, Саба районындағы отделениесін. Бұл организация біздің 2012 жылдан бері ішінап бара. Организацияда шақты кіші жиылған, олар бүтінісі де ветерандар. Ветерандар Афган соғысында болған ветерандар, Сирия, Чечня, Таджикистанда болған военный конфликтларда қызмет етіп, өзлерін шын борышын берген егетлер. Шол егетлер белән бергә җыелабыз елдагыча. Бүгенге көндә менә 15 февраль көне бу безнең традиционный Афганистанда булган егетләр өчен багышланган мероприятиебез. Алар бөтенесе дә бу көнне онытмыйча памятникларга килеп чәчәкләр куелу исәпләнгән. Егетләргә бөтенесенә дә телисем килә исәнлек, саулык. Яшьләре бара, бер-берсен онытмыйлар, бер-берсенә булышырга тырышалар, бик молодцы. 15 февральдә патриот шагыйрь Муса Җәлилнең тууына 120 ел тулды. Аны искә алу, улылау чаралары Теләче районы мәдәният йортында да оештырылды. Гомерем минем моңлы бер җыр иде дип исемләнгән әдәби музыкаль кичәдә балалар, укытучылар, мәдәният хезмәткәрләре шагыйрьнең үлемсез шигырьләрен укыды, җырларын башкарды. Театраль күренешләр сәхнәләштерелде. Кояш чыга койма аръягында, күрше кырлар нурга коена. Тик нигәдер аның нуры безгә тими үткән төсле тоела. Сәхнәдән укучылар тарафыннан Муса Җәлилнең ана белән шагыйрь монологы, күршеләр Хәдичә, Себерке, шагыйрьгә вәхшәт һәм яшь ана кебек шаян да, шул ук вакытта җитди дә, тетрәндергеч тә шигырьләре яңгырады. Ә инде аның балалар өчен Фасил Әхмәтов киенә язылган Сәгать җырын башкарган сәнгать мәктәбе укучылары вокаль ансамбле җылы алкышларга күмелде. Бөек шагыйрьнең иҗаты мәңгелек, аның әсәрләре һәр чорга аваздаш. Шуңа күрә аның шигырьләрен олысы кешесе яратып укый. Чарада Теләче муниципаль район башлыгы Айрат Фатхуллин катнашты һәм үсеп килүче яшь буынга үзенең теләкләрен җиткерде. Быел белгәнебезчә бөек шагыйрьләребезнең тууына юбилей даталары инде 15 февраль менә үзебезнең герой шагыйрьбез Муса Җәлилгә 120 ел тула һәм инде 26 апрельдә Büyük şairimiz Abdullah Tokay'ın 140 yıllık tuluğu, bizden Musa Jalil'imiz de Abdullah Tokay'ımız da мәңгі yaşaytırgan şuşunday şairlerimiz. Indi şuşu Mabit türmesinde bulganda da şula bit. Musa Jalil'nin poeziyası, onun şiirleri yoğalmagan. Ömrüm benim moңлы bir jır idi. Ölümün de yaңгырар jır bulup deyip soңгы şuşunday başın salgan vaqытта da ilimiz тынычлык өчен şuşunday şiirler yazıp kaldırgan. Каһарман шагыйрь, куркусыз сугышчы һәм нечкә лирик Муса Җәлил әдәбиятыбызның йөзен билгеләүче шәхесебез. Халкыбызның аңа булган тирән мәхәббәте һәм горурлык хисләре Теләче районы мәгариф учреждениеләре әзерләгән күргәзмәләрдә дә ачык чагылды. Муса Җәлил дигәндә күз алдына аның ялкынлы поэзиясе һәм ирләрчә батырлыгы килеп баса. Сәхнәдәге чыгышлар да аның иҗатын сурәтләде. Бәйрәмдә яңгыраган шигъри аһәңнәр, җырлар, чулпан, сюрприз, фантазия бию коллективлары биюләре белән үрелеп барды. Шара Теләче егете күп санлы республика күләм халыкара җыр бәйгеләре лауреаты Инсаф Бәдретдинов башкаруындагы җырлар белән тәмамланды. Hürmet etsin disen, gururların etsin üstünde. Фәнил Ниғмаҗанов ярдәме белән Саба дулкыннары телевидениесе. 23 февральдә Ватанны саклаучылар көнен билгелибез. Ватанны саклау ир-егетләребезнең буыннан буынга күчкән изге бурычы. Бик борынгы заманнардан ук ватан сакчысы булу дәрәҗәле, абруйлы һөнәрләрдән саналган. Якынлашып килүче бу матур бәйрәм уңаеннан Саба үзәк китапханәсе хезмәткәрләре күңелле чара үткәрде.
Vatanını saqlauchi buluq her zamanda da dereceli, abroylu hüner bulup sanalgan. 23 fevral Vatanını saqlauchilar kuni uğayından Sabah Üzek kitapxonasında o'tkarilgan patriotik kishada Afgan so'g'ishi veterani Raif abi Yag'farov onig'i Oyaz bilan Fanis Zakirov, Ilnar Salimov, Rustam Fahmiyev, Zabir Xanov, Ruslan Isqaqov, Rustam Harisov ullari bilan birgalashib qatnashdilar. Ular turli o'yin belgilarda qatnashib, jitizliklarin, topqirliklarin, birdamliklarin ko'rsatdilar. O'zlarining soldatda bo'lgan vatanga xizmat etgan shaqlarining istaliklarin yo'nartdilar. Bayramning ikkinchi ulushida atilar ullari bilan chiqqan fotolarin fotoramkalarga o'rnashtirib, ani bizev bo'yicha master-klassda qatnashdilar. Qadrli xizmatdoshlar, bizning atilar, boboylar, sizni chin ko'ngildan shusha ulug' bayram bilan tabrik etasi kida. 23 fevral bizning endi vatanni saqlashi kuni bilan belgili. Bugun kunda endi bizning vatanimizni yigitlarimiz saqlay. Ular tirishadilar. Ularga bek zo'r rahmat aytasi kida. Ularni bayram bilan qutlashib kida. Zabir Xanov motor shirlar bilan, bolalar ise etilerine bağışlanan şiirler silep kişeni tağında yemlediler. Kişi ahırında Sabah Üzekleştirilgen Kitapxonalar Sistemasi direktori Leysan Bilalova özünün izgi tileklerin jitkirdi hem istelikli bülekler tapşırdı. Tataristan Respublikasi Oqbar Sakey komandasi legendalari desanti uzgan atnada tilashiga tushdi. Rayon uchun ulu tarixiy voqeaning tub maqsadi ismlari dunyo ko'lam sportda tanilgan xokkeychilarning tilashi yoshlari bilan uchrashuv. Xokkey bo'yicha ularga master-klass ko'rsatuv edi. Ham albatta Oqbarslilar xo'jalar bilan iptashlarcha o'yinda da qatnashdi. Dünya Rossiya chempionlari, bir necha martaba Gagarin kubogi, Yevropa chempionati, kontinental kuboklari egallari, sport ustalari bu kunni borisi birga bir kunda tilashining darajali qo'noqlari bo'ldilar. Ularning keluvine eng suyungan kishilar ul bolalar, o'zlarini ko'mir etib olgan. Ularning o'rnaginda bugun xokkey bilan shug'ullanuvchi yoshlar uchun dunyo ko'lam belgili, zo'r sportda qo'ynavchi usta xokkeychilar bilan ko'zga ko'z uchrashuv bolalar uchun unutilmas mezgillar bo'ldi. Denis Zaripov, Alexey Chopin, Denis Arxipov, Emil Garipov, Dmitriy Arxipov, Mikhail Gluxov, Artyom Lukayanov, Vasiliy Takranov ham boshqa Oqbarsning veteran yulduzlari komandaning trenerlari bek rahatlanib o'sib keluvchi yosh xokkeychilar bilan uchrashdilar. Avtograflar berdilar, birgalab fotolarga tushdilar. Endi eng qizig'i yosh tilashililar uchun bir buzda xokkey yulduzlari bilan o'yinda qatnashuv bo'ldi. Xokkey legendalari bek tilab o'z tajribalari bilan o'rtoqlashdilar, master-klass ko'rsatdilar, kengashlarini berdilar. Tilashining Yunist Buz saroyi bu kunni kech bo'yina jonatarlar, xokkey yaratuvchilar ham xokkeychilarning tovushundan, o'yin qizillig'idan g'ur kelib turdi. Kechning eng qiziq nuqtasi tilashining eng yaxshi xokkeychilari bilan Oqbarslilar orasida iptashlarcha o'yini bo'ldi. Eng iliq xo'jalar, qo'noqlar salamlov so'zlari bilan shigish yasadilar. Мы будем, конечно, развивать хоккей. Мы благодарны нашему руководству республики Рустаму Нургалиевичу. Сегодня созданы все условия. И, конечно, это любимый вид спорта, это хоккей. Наши дети сегодня занимаются, играют в хоккей. Наша молодежь играет в хоккей, наши ветераны. Есть Ледовый дворец прекрасный. Очень рад присутствовать сегодня здесь. Я уверен, что все ребята, все легенды казанского хоккея, татарстанского, очень рады здесь сегодня находиться, пообщаться с детьми, провести гала-матч, показать свои лучшие способности на льду и уехать отсюда с хорошим настроением. Olga taба Россия һәм Татарстан гимннары яңгырады. Очрашуны алып баручы һәм уенны шәрехләүче Наил Салахов исә хоккей гимнын башкарды. Командалар уен алдыннан разминка ясап, алда көтелгән очрашуга әзерләнде. Һәм менә ниһаять матчка старт бирелде.
Әлбәттә, теләче хоккейчылар өчен бу очрашу бер сынау кебек булды. Чөнки бер бузда тәҗрибәле, бик күп көчле командаларны үзләренә буйсындырган, җиңелү белмәс Татарстан хоккейчылары белән кара-каршы уйнау бик җаваплы эш. Теләче командасы составында район башлыгы Айрат Фатхуллин белән башкарма комитет җитәкчесе Илнур Хамидуллин, үз хоккейларының легендасы Камил Ибраев та уйнады. Ә инде Ак Барслар командасын Татарстан Республикасы икътисад министры Мидхат Шаһиәхмәтов тулыландырды. Бу көнне ул Теләчедә 2025 хезмәт елын йомгаклауга багышланган киңәйтелгән сессия утырышында катнашкан иде. Капкаларны Ак Барс ягыннан Всеволод Сальников, Теләченекен Эмиль Мингараевлар саклады. Иптәшләрчә очрашу булса да һәр команда сынатмаска тырышты һәм уеннар бик киеренке халәттә барды. Теләчеләр дә ныклы әзерләнгән булып чыкты. Беренче уенның беренче минутларында ук легендалар капкасына беренче алканы кертеп исәпне ачты. Беренче итеп кертелгән алка хуҗаларга алга таба уйнарга тагы да көч һәм дәрт өстәде. Ә инде җанатарлар исә үз тавышларын ике як хоккейчылар өчен дә жәлләмәде. Уен 3 период дәвам итте. Аларның һәр кайсы командаларга билгеле нәтиҗәләр китерде. Әле берсенә, әле икенчесенә кертелгән алкалар саны язылып барды. Һәм иң соңгы исәп 8-8 булып, көчләрне тигезләп уен төгәлләнде. Әлеге җанлы очрашу уенчылар өчен дә, хоккейны күзәткән җанатарлар өчен дә сагынып сөйләрлек истәлекле вакыйга булды. Спорт дөньясыннан булган тагын бер хәбәр белән таныштырабыз. Узган шимбәдә Ямле Саба яр буенда Татарстан һәм Россия җаңгы ярышлары 2026 масса күләм узышлары булды. Шаңгы спортын собалылар ярата. Бигрәк тә һава торышы тыныч, җылырак булганда мондый ярышларга бик теләп киләләр. Бу көнне дә кар явып торырга карамастан, күмәк чарага шактый халык җыелган иде. Spor yarışları bizning için bayram idi bu. Böyle yaratan spor türü bulaştan bik tilәп килдек. Балаларда килдек. Biz bugün onlar birse şahrımga yürüyüşek biz җиңәргә дип килдек. Oila белән бергә килдек. Башта менә балаларны катнаштырабыз. Аннары инде Алла берсә үзем дә чабалай торам. Бу менә мотор спорт бәйрәме, чаңгы ярышлары. Һәрбарыгызга барчагыз чакырып калабыз әлеге бәйрәм чарасына. Ул үзенә күрә бер ял инде. Рәхәтлек. Эштә компьютер артында утырганчы бер чыгып хәрәкәтләнеп тору үзе бер яшәешкә ага таба тормыш итәргә көч ити. Без ярышка түгел, без көч биреп тора килдек. Безнең икенче класста укыган кызыбыз ярыша. Көчләргә җиңүле кемнәр көчле шулай җиңәргә тиешле саныйм. Әлеге традицион чарада районыбыздан кала Арча, Кукмара, Теләче, Балтач районнарыннан да килгән оста чаңгычылар көч сынашты. Ярышка килүчеләрне Саба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Ирек Рамазан улы Гарипов сәламләде. Һәр кемгә яхшы кәеф һәм мотор узышлар теләде. Рөхсәт итегез барыгызны шушы лыжня ярышларында катнашу белән тәбрик итәргә. Чыннан да кичә, бүген бөтен Рәсәй, Татарстан, аның районнарында Лыжня Россия 2026 дигән ярышлар үтә. Безнең инде кичә барлык авыл җирлекләрендә булды дип әйтергә кирәк. Бүген төп финаль ярыш Сабада. Барыгызга да уңышлар. Кешеләр җиңсен дип әйтәсе килә. Исән-сау булыйк. Стартка иң элек балалар бакчаларында тәрбияләнүче сабыйлар басты. Һәр вакыттагыча байлар сабасындагы барлык балалар бакчаларыннан командалар куелган иде. Аларга 500 метр дистанция бирелде. Сабыйлар бар көчләрен куеп, үз бакчаларына җиңү китерергә тырышып бирелгән араны үтте. Аларга әти-әниләре, тәрбиячеләре көч биреп торды. Финиш сызыгында исә балаларны тырышлыклары өчен истәлек бүләкләре көтеп тора иде. Аннары чаңгы юлын мәктәп укучылары, төрле яшьтәге хатын-кызлар, ир-атлар, җитәкчеләр, 60-70 яшьтәге өлкән спорт сөючеләр иңләде. Алар 1 чакрымнан алып 3 чакрымга кадәр дистанциядә узышты. Ярышта катнашучылар үзләре дә канәгать иде. Аллага шөкер, трассада бик әйбәт. Көч кенә кирәк иде. Но бик катырып булмады быел. Сирәк, конечно. Онытка шапты әле менә беренче урын алып килде. Сәламәтлекне оту өчен кирәк. Призлы урын алган чаңгычылар грамота һәм акчалата бүләккә ия булды. Әлеге илкүләм чаңгы ярышында барлыгы 400-гә якын кеше катнашты. 18 февраль көнне кояш баю белән изге Рамазан шәриф айы башланды. Мөселман дөньясы 19 февраль көненнән уразага керде. Рамазан айы таң атканнан кояш байыганчыга кадәр ризыктан, судан аерылып тору, шуның белән бергә үзеңне ярамаган гамәлләрдән саклау, күңелеңне паклау, Аллаһы Тәгаләгә якынаю, аның гамәлләрен үтәү дигәнне аңлата. Иртәгә уразаның 3нче көне сәхәр ашау 4 сәгать 45 минутта тәмамлана. Авыз ачу вакыты 17 сәгать 1 минутта булачак. Тоткан уразаларыгызның әҗер саваплары булсын.
Бүгінге менә шулар, бу атнада озын яллар, чөнки дүшәмбе 23 февраль ватанны саклаучылар көнен билгеләп үтәчәкбез. Хөрмәтле ир-егетләр, армия сафларында булучылар, махсус хәрби операция зонасында илебезне яклаучылар, кайнар нокталарда хезмәт иткән батырлар, бөек ватан сугышы елларында фронтта һәм тылда үзен аямыйча көрәшкән ветераннар, хәрби хезмәт белән тормышын бәйләгән һөнәр ияләре. Сезне чын күңелдән бәйрәм белән котлыйбыз. Сезнең кыюлык, ватанга булган мәхәббәт илебез каршына килеп баскан төрле кыенлыкларны җиңеп чыгарга ярдәм иткән. Бүген дә илебез халкы сезгә ышана һәм киләчәк сезнең ярдәм белән һичшиксез тыныч булачак. Барысы өчен дә сезгә зур рәхмәт әйтәбез һәм алда зур җиңүләр көтсен дибез. Сау сәламәт, көчле һәм һәрвакыт шулай кыю йөрәкле булыгыз. Шушы урында атна информацион программасын тәмамлыйбыз. Алга таба эфирыбызна реклама, аннан соң җырлы бүләк тапшыруы дәвам итә. Бездән аерылмагыз.